Xeyirli ertə Tur efirdə Tatarstan yanılıqları studiyada min İdil Qiyamov bizning bugungi шығарылышта. Bütün Россия халық сонын олуның қызған шағы жан есепні барлауда кімнер қойсы формын үстін көре. 3 yıllık бюджетінің түп көрсәткішлері нинди? Күп функциялы үзәкләрдә ширатлар артты. Qozanның Шистай урамында 1 ноябрьдә яңа зур офис ачыла. Соңғы 10 елның ең масштаблы статистик вақиғасы бүтін Россия халық сонын алу дәвам ете. Бұйылғы жан есеп олының төп яңалығы дәулет қызметлері порталында мүстәқил онлайн yazылу мөмкинлігі. Компанияда тоғын нинди формаларда қатнашырға мөмкин. Бұл хақта келесі сюжетта. У нас перепись населения. Будете участвовать? Конечно, проходите. Люция Бахавиеваның 3 баласы бар. Мәшәкатьләре хәттин ашкан. Халык санын алуда онлайн режимда яки күп функциялы үзәккә барып язылырга вакыты җитмәй. Мәгълүматлары турыны сан алучыга ышанып тапшырган. Это очень удобно. Бу бик уңайлы, барлык кешегә дә тиз арада дәүләт хезмәтләрендә теркәлү мөмкин түгел. Бер кайда барасы түгел, халык санын алучы үзе өйгә килә. Процедура куркынычсыз, иң мөһиме уңайлы. Бирәк тә күп балалы гаиләләргә җайлы. Исәпкә алучының сорауларына барысы эчендә бер кеше җавап бирә ала. Домохозяйство – это люди, которые... Йорт хуҗалыгы бер торак бинада яшәүче һәм уртак хуҗалык алып баручы кешеләрдән тора. Алар туганнар яки туганнар булмаска да мөмкин. Үз торак урынында яшәүче бер генә кеше дә йорт хуҗалыгын тәшкил итә. Исәпкә алу вакытында илнең барлык кешеләре, ил гражданнары да, Россиягә кунакка кайтучылар да теркәлә. Билгеле бер яшәү урыны булмаган затларны да исәпкә алалар. Монда социаль приютлар ярдәм итә. Сораулар туса, аларны исәпкә алучылар хәл итәргә булыша. Как у переписчика у меня... Исәпкә алучы буларак минем бурыч йортлар буйлап йөрүем. Халык сүзләреннән исәпкә алу кагазларын тутыру, аларның хуҗалыклары турында мәгълүматны туплау. Процедура гади. Гаиләне исәпкә алу битен тутыру уртача 20 минут вакытны ала. Алынган мәгълүматлар шунда ук федераль статистика хезмәтенә җибәрелә. Фанис Мөхәммәтов, Диана Дасаева, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Күп функциялы үзәкләрдә ширатлар арта. Ширатларны киметү өчен яңа филиалларны вакытыннан алда ачалар. Ковидтан вакцина ясату турында QR-код сертификаты алырга килүчеләрнең күбәюе ажиотаж тудырды. Бу хакта журналистларга республика хөкүмәте йортында узган брифингта сөйләделәр. Соңгы 2 атнада гына да мондый мөрәҗәгатьләр саны көненә 8000 ярымга кадәр арткан. Башка сәбәпләрне дә исәпкә алып, көн сайын республиканың күп функциялы үзәкләренә 23 меңгә кадәр кеше мөрәҗәгать итә башлаган. 11-24 октябрь көннәрендә QR-код алу өчен 110 мең шамасы кеше килгән. Шуңа күрә башкалабызның Шистай урамы 5 йорт адресы буенча урнашкан күп функциялы үзәкнең зур офисы 1 ноябрьдә үк эшли башлый. План буенча үзәк киләсе елда ачылырга тиеш иде. Хәзер парламент хәбәрләре, алар белән сезне Алия Галиуллина таныштыра. 25 октябрьдә парламентарийлар Дәүләт Советы утырышына җыелды. Көн тәртибендә төп мәсьәлә киләсе 3 еллык бюджет проекты. Башта төп финанс документын комитетларда һәм парламент тыңлауларында тикшерделәр. Парламентның үз составында да үзгәрешләр булды. Берничә депутат Дәүләт Думасына сайланды, Мәскәүгә эшкә күченде. Моннан тыш, көн тәртибендә гамәлдәге кайбер республика законнарына төзәтмәләр кертү, шулай ук Татарстан таможничылары хисабы да бар иде. Парламентарийлар 4 депутат Татьяна Ларионова, Илья Вольсон, Марат Нуриев һәм Артем Прокофьевның вакаләтләрен вакытыннан алда туктатты. Алар Дәүләт Думасына сайланды. Татарстан мәнфәгатьләрен федераль дәрәҗәдә яклыйлар. Комитетларда алар урынына башка депутатлар эшли. Бюджет елдан-ел арта. Икътисад пандемия кыенлыкларын уңышлы кичерде. Шулай да бюджеттагы һәр сум акча элеккечә максималь рәвештә нәтиҗәле кулланырга тиеш. Төп финанс документы республиканың социаль
икътисади үсеше фаразлары негізінде расланды. Иqtisad министрі Мидхат Шахехметов сүзләренчә, бюджетның 80%-ын сәнәгать секторы формалаштыра. Якындагы айларда 600 миллиард сумнан артык инвестициялар үсешен тәэмин итәргә кирәк. 3 ел элек бюджетның төп параметрларын финанс министры һәм профильле парламент комитеты рәисе яңгыратты. Хөрмәтле Рустам Нургалиевич, хөрмәтле Фарид Хайрулович, уважаемые депутаты и приглашенные. Сезнең карашка Татарстан Республикасының 2022 һәм 2024 елларга социаль һәм икътисад фаразларын тәкъдим итәбез. Бюджетның формалаштыру бер үк вакытта 2 юнәлештә, ягъни керемнәр һәм чыгымнар өлешендә алып барылды. Керемнәр күләменең санаганда без Министрлык финансы икътисад министрлыгы, салым хезмәте, тармак министрлыклары оешмалар белән бергә салымнарны исәпләдек. Шулай ук җирле бюджетларның керемнәре буенча без муниципаль берәмлекләрнең тәкъдимнәрен дә искә алдык. Бюджет мәддәләренә ачыклык кертү өчен фикер алыштылар. Парламентарийлар сораулардан тыш тәкъдимнәрен дә җиткерде. 3 еллык казна депутатлар тарафыннан расланды. Казанга 295 миллиард сумга якын акча җыярга килешенде. Дефицит 11 миллиард сум. Барлыгы 306 миллиард сум акча тотарга ниятлиләр. 5 ноябрьгә кадәр профильле комитетта киләсе сессияда документны икенче укылышта карау өчен төзәтмәләр һәм тәкъдимнәр карала. Моннан тыш халык ышанычлары агымдагы ел бюджетына төзәтмәләр кертте. Гамәлдәге берничә республика законын төзәтте. Халык хакимиятенең гомуми принциплары турында федераль закон проектын хупламадылар. Документ Россия Конституциясындагы төзәтмәләрне гамәлгә ашыруга юнәлдерелгән. Әмма Дәүләт Советы депутатлары фикеренчә, ул илнең төп законы нормаларына каршы килә. Парламентарийлар үзләре дә карарын Дәүләт Думасына юллады. Татарстан сайланган Дума депутатларының республика позициясын исәпкә алып, эшкә керүчеләрен сорадылар. Фәрит Мөхәммәтшин бөтен Россия халык санын алуда катнашты. Парламентның мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты җитәкчесе Айрат Зарипов түгәрәк өстәл утырышында катнашты. Мәгариф турында федераль законга үзгәрешләр буенча фикер алыштылар. Моннан тыш Дәүләт Советы депутатлары хезмәт кешесенә дан яшь комбайнчыларның 13-нче республика конкурсында җиңүчеләрне бүләкләде. Аны Татарстан дәүләт телерадио компаниясе, Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы һәм Казан аграр университеты оештырды. Сез парламент хәбәрләрен карадыгыз. Ноябрьдә кайбер категория ветераннарга пенсиягә өстәмә түләү каралган. Ленинград оборонасы өчен медале яки блокададагы Ленинградта яшәүчегә билгесе белән бүләкләнгән ветераннар 50 000 сум ала. Хезмәт министрлыгында бер тапкыр бирелә торган түләү гражданнарны пенсия белән тәэмин итүне гамәлгә ашыручы органнар тарафыннан башкарыла дип ачыклык кертеләр. 2 пенсия алучы гражданнар түләүләрне Россия пенсия фонды буенча ала. Россия президенты указы нигезендә акча Россия, Латвия, Литва, Эстония, Абхазия, Көньяк Осетия һәм Приднестровье территориясендә даими яшәүче ветераннарга бирелә. КАМАЗ акционерлык җәмгыятендә җәмәгать транспортының яңа төрен водоробусны тәкъдим иттеләр. Автобусның тәҗрибә үрнәге водород двигателендә эшли. Ул экологиягә зыян китерми, ягулык та азрак тотыла. Шәһәрдә водоробусларны кайчан күреп булачак? Киләсе репортажда. Водоробус беренче метрларны тест режимында буш салон белән үтте. Сынау узгач, әлеге яңа транспорт шәһәр маршрутларына чыгарга тиеш. 26 килограмм тыгызландырылган водород сыйдырышлы 6 баллон бу автобуска ягулык салмыйча 12 сәгать йөрергә мөмкинлек бирә. КАМАЗ заводының яңа транспорты пассажирларны тавышсыз йөртә, әйләнә-тирә мохитка да зыян китерми. В электрохимическом генераторе происходит электрохимическая реакция. Электрохимик генераторда электрохимик реакция бара. Водород кислород белән кушыла. Шуннан соң су агызыла, салон җылытыла, түбәдәге батареялар зарядка ала. Водоробусның әлеге продуктлары бер системада әйләнешен дәвам итә. Ул елның теләсә кайсы вакытында эксплуатацияләү өчен яраклы. Экологиягә зыян китерми торган транспорт күп пассажирны сыйдыра. Барлыгы 80 урын, 33 утыргыч бар. Салонда кондиционер урнаштырылган. Шаллыда водоробусларны электробуслар базасында җыйганнар. Гади автобусларда иң мөһиме әйләнә-тирә мохитны саклау. Водоробус 10 тапкыр экологик яктан чистарак, әмма алар өчен аерым инфраструктура кирәк. Барыннан да элек зарядка станцияләре. Беренче водород автобусын Мәскәүдә 2022 елда сынап карарга җыеналар. Шул вакытта КАМАЗ йөк машинасы үрнәгендә сыный. Ул җәмәгать транспорты кебек якын киләчәктә шәһәр автопаркын яңартырга тиеш.
Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Татарстан яңалыклары, иншалла. Әлфия Авзалова исемендәге халыкара конкурска йомгак ясалды. Лауреатлар гран-при иясе игълан ителде. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһан Әлфия Авзалова фестивале конкурсының көндәлеген әзерләде. Әлфия апа нәк үзе җырлаганча әкрен генә сиздермичә матур картайды. 4нче яшьлеген кичергән чорда да сәхнә тутырып тамашачысы каршына чыкты. Әнә шул тамашачы мәхәббәте, халык мәхәббәте аның гомерен озынайтты. Әлфия үзе бөтен дөньяны урап чыкты дисәк тә ялгыш булмас. Үзе барып җитә алмаган җиргә моңы, җырлары барып иреште. Ул үзенең дәртле, мәгънәле моңлы җырлары белән җир йөзенә сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштереп, рухларын ныгытып торды. Әлфия җырны җырлап бирә белә иде. Бу әйтергә кирәк сирәк талант һәм аны сүз беләгенә аңлатып та бетереп булмый. Җырның тәмен, кадерен белеп, моңы түгелмәслек итеп үз йөрәге аша җиткерә ала иде. Әлфияның гомере җырлап узган гомер. Әйе, Әлфия апаның җырлап узган гомерен хәтерләүче буын әле без. Олай гына да түгел, Салават Фәтхетдинов Әлфия апаны әнисе кебек якын күреп, исән чагында кадер-хөрмәт күрсәтеп калды. Ай афарин, ай рәхмәт сезгә. Җырлагач, шулай җырларга кирәк. Яшәгәч, шулай җырларга кирәк. Кара халыкны. Артист өчен беренче мәртәбә сәхнәгә чыгу кебек үк сәхнәдән китү чоры да сынауга тиң. Гомер көзе Тукай язганча ачы да, Пушкинныкы кебек алтын да булырга мөмкин. Шөкер, Әлфия апа ул яктан да бәхетле. Бер гомер аз сине яратырга. Бер гомер аз. Әлфия Авзалова. Малай тапкан хатын уңган хатын, бәхетлесе кызны бакканы диләр. Әлфия апаның белгәнебезчә 2 кыз, Гүзәл белән Зөлфия. Әлфия Авзалова иҗатын һәм истәлеген мәңгеләштерү өчен алар башлап йөри. Башкарылган кадәр эшләрдән Әлфия Авзалова яшәгән йортка мемориаль такта куелды. Китап нәшер итеп халыкка тәкъдир ителде. Урам исеме бирелде, үзәк ачылды. Әлбәттә, урам исеме Әлфия апа аяк басмаган җирдә түгел, Казан үзәгендә бирелсә, мантыйкка күбрәк туры килер иде. Бу җәһәттән якташлары, актанышлылар игътибарлы булып чыкты. 2000 елда ук Актанышта Әлфия Авзалова исемендәге төбәк ара җыр конкурсы оештырылды. 2018 елда әлеге конкурс төбәк белән генә шикләнми, халыкара фестивальгә әверелеп, җырдан тыш хореография, нәфис сүз номинацияләре белән баетылды. Ул елны Лилия Хусаинова белән Илнар Миранов җырлавы, Зөлфия Шәмсуарованың нәфис сүз осталыгы иң югары бәя алган иде. Беренче фестиваль көткән өметләрне бик үк аклап бетермәде. Хәтта жюри әгъзалары тарафыннан күбәләкнең канатын сындырдылар дип шәрехләнде. Югыйсә, фестиваль программасы белән лауреатлар Мәскәүдә дә, чит илдә дә чыгыш ясады. Оештыручылар эшләмәгән кеше генә ялгышмый дип Әлфия Авзалова исемендәге фестиваль конкурсның 2019 елда икенчесен игълан итте. Сайлап алу турлары узды. Әмма дөнья күләм пандемия үз чикләүләре белән бары тик быел гына Әлфия Авзалова исемендәге икенче фестиваль конкурс кабат яңартылды.
Әлфия апа репертуарындагы гарәп җырын жюри әгъзалары Сәйдә Мөхәммәтҗанова башкаруында ишеттем. Әлфия апаның зур осталык белән Казах, Азербайҗан, Гарәп, Һинд, Кытай җырларын башкарганын беләбез. Әмма үзбәк кызы Фарангиз Исмаеваның саф татарча Әлфия апа репертуарындагы җырларны башкаруы фестивальнең ачышы булды. Ак чәчәкләр кебек кар ява, хәтерләтеп ямли магишә. Мен juda xursandman shu konkursga qatnashganim uchun. Organizatorlarga juda kattakon rahmat deyman. Zulfiya opaga rahmat deb tashakkur qilaman. Әлфия Абзалова татар халык җырларын эстрада стилендә башкаруны башлап җибәрүче. Халык киләрен заманча итеп нәкъ менә ул җырлый башлый. Яратам дисең син шуның өчен бардың ямны онытам дисең син. Юбергән син онытма дөньяны шул дөньяда мин яшим бит онытма син аны. Bu konkursның bir бик зур кыйммәте, мин конкурсларда күп утырганга күрә конкурсларны чагыштыра алам. Менә Әлфия апаның иң катлаулы җырларын алганнар. Аның Әлфия апаның бар шундый репертуарында җырлар дөнья уровенендә, дөнья тигезлегендә чагыштыра торган мировой стандарт дип әйтәбез инде. Әгәр дә Әлфия Абзалова яшәгән елларда безнең тимер капкалар чит илләргә чыгу мөмкинчелеге булса, ул Тина Тернерлар, Марима Теллер дәрәҗәсендә безнең милләтне дөньяга чыгара алырлык тавыш. Чөнки монда тембр гына түгел, монда аның акылы, аның тавышы, аның җырга мөнәсәбәте һәм ул җырны ничек әсәрне ачу таланты Әлфия Абзаловада беркем белән дә чагыштырып була торган түгел. Моны бер генә нинди дә югары уку йорты бирми. Моны фақат Әлфия Абзалованың баш мие, аның таланты, аның тавышы гына бирә ала. Менә шул иң авыр әсәрләрен алып җырлаучылар бар. Әлбәттә инде Әлфия Абзалова дәрәҗәсендә. Чөнки Әлфия апа аны 40 елдан соң җырлаган булырга мөмкин. Бу әле яңа сәхнәгә баскан. Шулай да ул аны ала, җырлый, Әлфия Абзалованың исемен мәңгеләстерү өстендә эшли. Чөнки бу Әлфия Абзалова репертуары, бу Әлфия Абзалова конкурсы. Һәм шушы конкурста ул катнаша. Ул үзенә киләчәккә менә шушы баскыч итеп ала. Тавышында шишмә чылтырауы, урмандагы кәккүк тавышы күкрәгеннән ташып яңгырады халкыбызның бәхет, сагышы дип шигырь язган Әлфия апа иҗатына гашыйк тамашачы. Күрәсең ул кәккүк җырын ошаткан. Газетада да кәккүк кызы дип мәкалә язып чыгалар җыр яңгырый башлаган елларда. Әлеге җырда Әлфия Абзалованың башкару сәләте аеруча ачык чагыла дип исәпли фестиваль конкурсының вокал осталыгын бәяләүче Миләүшә Тәминдарова. Бик атаклы, бик профессиональ артистка. Бердә теге, гади гына инде авылдан килгән кыз түгел ул. Югары җыр остазы ул миңа. Тамашачы соңгы араларда кәккүк җырын Энҗе Шәймурзина башкаруында да ишеткәли. Җырчы буларак әйтәсе килә, Әлфия апаның иҗатына гашык кеше инде мин. Мин бик яратам аның җырларын, бөтен җырын беләм дисәң дә ялгыш булмас. Менә 15 яшьтә мин Казан музыка училищесына укырга кергәч, миңа шунда Әлфия апаның бик менә матур җырын, халыкчан, Солтан Габәши иҗат иткән җырын, кәккүк җырын җырларга туры килде. Ул вакытта әле минем музыкаль грамотам да юк иде. Мин менә на слух дигәндәй ул җырны өйрәнеп чыктым. Фестиваль конкурс лауреатларын Әлфия Абзалова үзәгендә игълан итеп бүләкләсәләр, йомгаклау өлеше пирамиданың концертлар залында узды. Лауреатлар һәм тамашачылар алдында сәламләү сүзе белән чыгыш ясаучы рәсми затлар Әлфия Абзалова фестиваленең елдан-ел катнашучылары артуын, яңа исемнәр ачуын теләде. Безнең Әлфия Абзалованың исеме ул алтын белән язылык. Ул безнең легендабыз, ул безнең кабатланмас шәхесебез.
Безнең фестивальләр гына түгел, башка конференцияларда һәм башка чараларда Әлфия Авзалова иҗатына багышланган үтәргә тиеш дип саныйм мин. Икенче халыкара фестиваль конкурска мәртәбәле кунак итеп Актаныш районы башлыгы Энгел Фәттахов чакырылган иде. Оештыручыларны, фестивальдә катнашучыларны җыр бәйрәме белән котлап, уңышлар теләде. Актанышта бирмәсә, татар дөньясына шәхесләрне, әдәбиятына, сәнгатенә тагын кайсы район биргә тиеш дигән сорау куеп, максат куеп, бүгенге көндә дә эшләп ятабыз. Актаныштан лауреат исеменә лайык булучылар елдан-ел артуы да табигый. Ни әйтсәң дә, Әлфия апаның якташлары. Актаныш районыннан килдек, Печән өсте биюенә алып килдек. Әлфия апага багышланган әлеге конкурста катнашуны лауреатлар осталык мәктәбе дип атый. Барыбызга да, бөтен катнашучыларга да бик зур мөмкинчелек бирә. Шундый затлы артистлар белән аралашырга, аларның бәясен әлбәттә ишетергә. Минем укытучым Ганил Венера Хатовнага бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ул шушы конкурска әзерләп, безне шушы конкурска сәхнәгә чыгарып бастыручы кеше, ул безгә булышучы кеше. Аннан соң инде жюри әгъзаларына да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Алар безне адекват яктан бәяләп, безгә барыбызга менә шушындай матур бүләкләр биргәннәр өчен. Әлфия Авзалова үзенең төп укытучылары дип Гөлсем Сөләйманова белән Зифа Басырованы атый торган иде. Шуларны тыңлап үскәнгә күрәсең. Профессиональ музыка дәресләрен укытучылары Рәйсә Волкова, Ирма Яунзым. Нәкъ менә Ирма Яунзым аны гомер буе онытмаслык итеп чит телләрдә җырларга өйрәтә. Ике тапкыр үткәрелгән фестиваль конкурста Әлфия апаның кытайча җырын башкаручы булмады. Димәк, анысы киләчәк эше. Зөлфия Нигъмәтҗанова белән Илгиз Шәйхразиев дуэты тамашачы күңеленә уелып калды. Жюри рәисе Салават Фәтхетдинов җырлаганча, сәгать телләре әйләнә шул. Гала-концертта бер сулышта үтте дә китте. Монда бар да җиңүчеләр. Беренче, икенче, өченче бүген чыккан икән фестивальдә, сезнең алдыгызда чыгыш ясаган икән, димәк, ул җиңүче. Әлфия Авзалова фестиваль җиңүчеләрен сызлар да күреп торасыз. Жюри рәисе белдерүенчә, быелгы конкурсның тагын бер яңалыгы финалга чыгучылар бар да лауреат. Иң-иңе берәү генә. Әлфия Авзалова исемендәге икенче халыкара фестиваль бәйгесенең гран-при иясе Алмаз Госаенов. Гран-при иясе Джон Мусин укучысы. Аның тәкъдиме белән Алмаз бер ара Актаныш районы мәдәният йортында эшләп ала. Хәзер консерваториядә укый. Остазы Зилә Сыңгатуллина. Мин җырчы булырмын дип уйламадым. Икенче курста гына үземне тоттым, укый башладым. Тавыш өстенән эшли башладым. Шуннан гына китте ул. Дөресен генә әйткәндә, Татарстанда фестиваль бәйгеләр күп. Булсын, тамашачыга сайлап алу өчен менә дигән форсат. Бу концертка без бик ерактан Чувашия, Озынкуага авылыннан ирем белән килдек. Без Әлфия апа Авзалованың җырларында үскән кешеләр. Җырларын бик каты яратабыз, җырлыйбыз җырларын, бик каты дулкындыргыч. Без пирамидада беренче кат кына мәртәбә генә концерт буе бергә җырлап, күңел ачып утырдык. Бик каты шады, әйтеп бетергесез. Шундый концертлар ешрак булсыннар иде. Әнә шундый күтәренке рухта икенче фестивальгә дә йомгак ясалды. Безнең әни безнең белән горурланыр дип уйлыйм. Горурланды дип уйлыйм. Ничек әйтим? Менә бүген җылап талдым инде тагын. Гел әйтәйде, җылак Зөлфия дип әйтәйде. Чөнки минем күңелләрем тула, беләсезме? Шул хәтлек матур үтте минемчә концерт.
Чыннан да, үз җырларының яшьләр телендә тибрәлүен, җырым тагын халкыма кайтты, җыр исән, моң исән дип рухы сөйнәдер. Әлфия апа соңгы концертларын тәмамлаганда «Онытмагыз мине» дип саубуллаша иде. Әлбәттә онытмыйбыз, онытырга хакыбыз юк. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, хөрмәтле телевизор караучылар. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Ә без сезнең белән саубуллашабыз. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бездән аерылмагыз.